халкыбызны бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм сезгә туган Башкортстаныбыз өчен, ватаныбыз бөек Рәсәй өчен аның ирешелгән уңышларын сакларга, халыкара дуслыкны көчәйтергә, уңышлы хезмәт итәргә чакырып мөрәҗәгать итәбез. Тыныч булсын аяз күк йөзебез, нур бөркесен күләш йөзегез, хуҗалары илнең үзебез, бердәмлектә безнең көчебез. Шуның белән инде безнең бәйрәмгә дип әзерләнгән кичәбез тәмам, гафу итәрсез. Хәзер инде без эстафетабызны Гайниямак авыл мәдәният йортына тапшырабыз.